Тормыш киңлекләрен иңләгәндә, пар канатым булып, борчу-мәшәкатьләремне, шатлыкларымны бүлешеп яшәүче, минем өчен назлы гомер юлдашым, балаларыбызның кайгыртучан әнисе, оныкларыбызның яраткан дәү әнисе, Федоровка районы Югары Явыш авылында апаларына иптәшкә Бердигуловлар гаиләсендә төпчек кыз булып туган Дашкина Альфинур Хәбир кызының бүген матур юбилее 55 яшь тулган көне. Сөеклебез, саулыгың ныклы, көннәрең кояшлы, гомерең озын, бәхетләрнең мул булсын. Сөеп, сөелеп, һәр мизгелгә куанып, имин һәм мул тормышта яшә. Гаиләбезнең учагын сүндерми, гомер көзләрен дә, кышларын да бергә каршылыйк. Әниебез, төннәреңдә елап уянганда, бүлгәнбездер татлы йокыңны. Йоклап китсәк, күзен йомгансыңдыр. Басып кына куеп утыңны, өстебезгә торып япкансыңдыр. Әллә ничә кабат уянып, күкрәгеңә кысып сөйгәнсеңдер, көлүебезгә дә куанып. Шуның өчен сиңа рәхмәтләрне әйттек микән, әллә юк микән, әле генә белдек. Әни күңеле баласына гомер буе янган ут икән. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рафаил, улың Ринат, киленең Натия, Оныкларың Данил, Роман, Родион, кызың Регина, киявең Урал, әниең Фәридә. Бәхетле бул, гомер бәйрәмең белән. Әйтә торган сүзем иксез-чиксез минем, сөйләсәм дә булмас ахыры. Синең назың, әни, якты карашларың, әйтерсең лә бәхет яңгыры. Мин бит сиңа, әни, бердәмем дә түгел, миллион-миллион тапкыр рәхмәтле. Чын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Мин бит сиңа, әни, бердәмем дә түгел, миллион-миллион тапкыр рәхмәтле. Чын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Миңа матур гомер, тормыш бүләк иттең, елмайсаң да көнем яктыра. Кирәк чакта синең әйткән акыл сүзең, киңәшләрең үзе ни тора. Мин бит сиңа, әни, бердәмем дә түгел, миллион-миллион тапкыр рәхмәтле. Чын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Син кояшым, әни, Сулар сулышымда, Ходай сакласын ла үзеңне. Күреп торсам иде, мәңге мәңге димен, яз нурыдай гүзәл йөзеңне. Мин бит сиңа, әни, бердәмем дә түгел, миллион-миллион тапкыр рәхмәтле. Чын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Мин бит сиңа, әни, бердәмем дә түгел, миллион-миллион тапкыр рәхмәтле. Чын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Чын күңелдән телим, алгы көннәреңдә бары шатлык, саулык, рәхәтлек. Бары шатлык, саулык, рәхәтлек.